Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алгатыба койбір темалар турында кыскача. Мug'jiza bilan исән калганнар Йоршолда Ирод 8-нче каттан 2 мәчене ташлаган. Укучыга сюрприз ясап, рәхмәт белдерде һәм бүләк тапшырды. Кыска вакытлы ялга злой кушаматлы хәрби хезмәткәр кайтты. Мug'jiza bilan исән калганнар Йоршолда Ирод 8-нче каттан 2 мәчене ташлаган. Бу хәле притяжение микрорайондагы йортларның берсендә була. Хайваннарның тәрәзәдән очканын күзәтү камералары теркәгән. Кадрлар социаль челтәрләрдә бик тиз таралды һәм шәһәр халкы арасында ачу уятты. Безнең төшерү төркеме бу вакыйгаларның шаһитләре, шулай ук Бони һәм графның элекеге хуҗабикәсе белән очрашты. Надежда Исламова сүзләренчә, бу хәбәрне ул иреннән алган, ул көнне алар талашканнар. Кызыйда булмаганы без Чаллыны күченгән вакытында очраттык. Притяжение микрорайонда фатир арендаланган. Бирдә ул әле 1 ай гына яшәгән. У меня есть смс-ки скринов от другого человека, где он пишет. Он едет в квартиру, он злой. Сейчас, говорит, твои коты полетят с балкона. То есть я их сама не скидываю. У меня вон там игрушек много. Я кошкам игрушки, ветеринарку 4 лапы вожу. У нас и осмотр, и глистогонец, и паспорта. У меня на них все есть. Песиләргә хуҗа түгел, ә притяжение микрорайонында яшәүчеләр ярдәм иткән. Аларның сүзләренә караганда, мәчеләр куркуыннан подъездга йөгергән, бу аларның гомерләрен саклап калган. Чөнки хайваннарны күрмәскә дә мөмкин иде ди бирдә яшәүчеләр. Когда домой заходили после прогулки, увидела девушку, она фотографировала кошку. Я подумала, что это потеряшка, тоже сфотографировала. Потом девушка ее поднимает, эту кошку, а там лужа крови у нее. Мы занесли в подъезд, начали искать хозяев, никто не нашелся. Битараф булмаган шаулар псиләрне ашыгыч рәвештә ветеринария клиникасына алып барырга, аларның гомерләрен саклап калырга, ә аннары хуҗаларын эзләргә дигән карар кабул иткәннәр. Нам просто повезло, что недалеко работало до 10 вечера, мы успели. Там нас осмотрели. Выяснилось, что у кошки перелом задней лапы. Одной, вторая лапа у нее была как-то зашиблена, что ли, сказала доктор. То есть проблемы с тазом. Она не вставала. Кота осмотрели, значит, сказали, что кот более-менее в порядке. Котик уже пытается, бегает. У него зашиблены внутренние органы. Кушают они так себе, но на второй день они начали пить. Кошечка пыталась вставать, но ей очень больно, потому что у нее одна лапа хорошо зашибленная, также ушиб внутренних органов, и одна лапа переломана сильно. На понедельник у нас назначена операция. Притяжение микрорайонда яшәүчеләр полициягә гариза язган, мәчеләрне ваемсыз хуҗабикәгә биргә теләмиләр. Бу хәл кабатланырга мөмкин дип борчыла алар. Хәзер хайваннарны карыйлар. Алар даими күзәтү астында ветеринария клиникасына алып баралар. Дәвалануга барлык чыгымнарны халык үз өстенә алган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстан тормыш сыйфаты буенча Россия төбәкләре рейтингында 5-нче урынны алды. Республика 75 балл җыйды. Рейтингның 1-нче урынында Мәскәү шәһәре, 2-нче урында Санкт-Петербург, өчлекне Мәскәү өлкәсе йомгаклый. Соңгы урыннарда Тыва, Ингушетия һәм Яхут автономияле өлкәсе тора. Рейтингны төзегәндә тормыш шартларының теге яки бу аспектларын һәм социаль өлкәдәге вазгыятьнең торышын бәяләгән 66 күрсәткеч исәпкә алынган. Тикшерүдә Донецк халык республикасы һәм Луганск халык республикасы, Херсон һәм Запорожье өлкәләре буенча мәгълүматлар исәпкә алынмаган. Укучы кызны шатландырды. Злой кушаматлы хәрби хезмәткәр үзенең ялы вакытында Гали Акыш исемендәге лицей-интернатка килде. Ул әлеге мәгариф учреждениесе укучыларыннан хат алган. Яшь чаллының мөрәҗәгате аның йөрәгенә үтеп керә һәм ул аңа сюрприз ясарга була. Хәрби укучыга рәхмәт белдерде. Ул шулай ук аңа бүләк алып килгән. Ватанны саклаучы шулай ук батырлык дәресе үткәрде. Укучыларның сорауларына да җаваплар бирде. Дилә Мөхәммәдиева сүзсез калды. Кызның күңеле тулды. Ул чак кына күз яшьләрен тыеп тора. 5-нче сыйныф укучысы узган елның декабрендә язган хатында үзенең нәрсә белән шөгыльләнергә яратуын язган, илне яклаган өчен рәхмәт белдергән һәм якынлашып килүче бәйрәм белән кутлаган. Когда я писала письмо, я чувствовала то, что это письмо должно дойти до солдата. Я писала так, чтобы ему стало чуть-чуть радостней хотя бы.
Я вот не думала то, что прям в школу придет солдат. Я вот думала то, что просто придет, например, от него письмо. Но я очень радостна то, что он пришел. Диләдән хатны злой кушаматлы хәрби хезмәткәр ала. Сугышчы сүзләренчә ул көнне аларга 84-нче лицей-интернат укучыларыннан гуманитар ярдәм белән посылкалар килде. Бер тартма аңа да эләгә. Я ее в блиндаже раскрыл просто. Там как раз носки, салфетки, там все самое необходимое такое было. И лежала бумажка. Я ее вскрыл, прочитал и как-то, стало, на душе как бы легко. И вот я решил просто отблагодарить ребенка. Ул шулай ук батырлык дәресе үткәрә, хәрби СВОга өлеше мобилизация вакытында эләгүе хакында сөйли. Ему по прописке приходило 4 повестки, приносили, но дома никого не было, оказывается. А потом мне говорит, не может быть такого, что меня не могут мобилизовать. Позвони в военкомат. Позвонила в военкомат и узнала, в течение 4 дней его уже сразу же забрали. Шуннан бирле злой кушаматлы хәрби хезмәткәр алгысызлыкта, аны туганнары һәм якыннары гына түгел, башка бик күпләр дә хуплый ярдәм итә. 5нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфларда укучылар да сугышчыларга хатлар яза. Җибәргән хатларның солдатларга барып җитүен күреп һәм алардан килгән хатларны, аларның рәхмәт сүзләрен тагын бер тапкыр балалар белән укыйбыз. Алар безгә WhatsApp-тан җибәрәләр. Менә без сезнең хатларны алдык дип. Лицей директоры билгеләп үткәнчә, хәрбиләргә балалардан хатлар алу ничек күңелле икәнен балалар аңлый. Шуңа күрә дә алар алга таба да хатлар язуны дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Тәмлесе яратучылар өчен яхшы хәбәр. Ватанны саклаучылар көне алдыннан ярышчылыга яна Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмәсе килде. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен бик күп төрле балык, шулай ук кызыл улдык тәкъдим ителә. Һәр кем кунакларны бәйрәм өстәлендә ерак көнчыгышның затлы ризыклары белән сөендерә алачак. Ашыгыз, ярминкә 22 февральгә кадәр Грин Сәүдә үзәгендә 1нче катта эшли. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Гордость Камчатского края, конечно же, красная икра, отборная, зернистая, слабосоленая, она богата витаминами, микроэлементами. Смотрите, прям зернышко к зернышку. Всем рекомендуем. Ассортименттан күзләр камаша киштәләрдә ерак көнчыгыш затлы ризыкларының 35тән артык төре, шул исәптән Сөләйман балыгы да бар. Бу диңгез балыгы башкаларыннан бигрәк тә кешегә кышкы чорда кирәкле май кислоталарына бай булуы белән аерыла. Ассортиментта шулай ук салкын һәм кайнар ысул белән ысланган балык та бар. Хит продаж — это у нас королевский лосось. Изумительная рыбка, очень нежная, вкусная, богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика энергии хватит на целый день. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Всем рекомендуем. Зур чиратлар продукцияның сыйфаты нигезе барсыда чия, алмагач һәм груш агачы төтенендә әзерләнгән. Катырылган балыкны эреткәндә ул үзенең файдалы сыйфатларын югалтмый. Димәк, алдан сатып алырга һәм 23 февральгә 8 мартка табынга куярга мөмкин булачак. Я 3-2 раз прихожу где-то так. Мне очень нравится, очень вкусно. Икру берем постоянно, чавычу берем. Детишкам, внукам беру каждый раз. Как приезжают, мне вообще нравится. И продавцы хорошие, и ассортимент хороший. Пришли за икрой. Она очень помогает поднимать жизненный тонус человека. Барлык шоуларның һәм шәһәр кунакларын 22 февральгә кадәр Камчатканың деликатесларының төрлелеген бәяләү мөмкинлеге бар. Грин Сәүдә үзәге 1нче кат, керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Выбираете, где отдохнуть? Вас ждут прекрасный отдых, профессиональное лечение и море удовольствия в санатории Шифаласу и Жминводы. Республика Татарстан, Менделеевский район. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королева лососевых рыб, красная икра, царская рыба. Все от производителя. С 17 по 22 февраля. ТЦ Грин. Остановка Глобус. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 54 62 31.
«Руки вверх» бар – праздник каждый день. Танцуй под хиты 90-х, пой в караоке, выигрывай призы на вечеринках. В «Руки вверх» бар на Чуембике 40. 18+.